Бу дөнья синең белән очрашуга әзер түгел әле. Синең вакытың килер, Диана. Һәм барысы да үзгәрер. Бар дөнья кешеләре. Мин тормышыгызны үзгәртергә килдем. Сез хыялланган бар нәрсәне тормышка ашыра алам. Өрәк күргәндәй булдым. Диана, син бөтенләй үзгәрмәгәнсең. Еллар сиңа кагылмыйча узган ахыры. Минем башкалар кебек буласым килми. Мин барысыннан да өстен йырткыч җанвар булырга телим. Син һәр вакыт бар нәрсәне үз кулыңда тоттың, ә минем кебекләр гел читтә торды. Хәзер инде минем чират. Күнегерсең. Кагыйдәләрне яратмыйм. Мин һәр вакыт күбрәккә омтылам. Алар безне сизмәслек итеп очармын. Әйтергә тотканмын. Нәрсә? Радарлар. Алар безгә атачаклармы? Барбара, ни эшләдең? Үземә ашап бетми инде шавын, бәлки сиңа ашар. Ә булай мин әзер кебек. Бүтәнне киеп кара. Парашют чалбар? Иә. Булар чынлап та халыкка ошый дисеңме?